Менә никахта берәү өйләнергә җыенган да, никах алдыннан мулла янына килгән дә, мулла абзый, менә сиңа 5000 сум акча, кесәсенә тыккан. Зинһар өчен никах вакытында миннән теге үлгәнчә хәтле бергә яшәргә, читкә җөрмәскә, хыянәт итмәскә дигән сүзләрне әйттермә, дип әйтә, ди. Ну, ярар, акча биргәч, нәрсә әйтсен инде мулла. Юлда риза. Шуннан никах башланып киткән, догалар укыган. Ә хәзер инде, дип әйтә, ди, менә үлгәнчә хәтле бергә яшәргә, читкә йөрмәскә, хыянәт итмәскә дигән вәгъдәләр бирешегез. Моның бит инде тавышы укуга буып атасы, кеше алдында яхшы түгел, кеше күп. Ничек үткәрергә никахны? Инде никах беткәч, тегене караңгы почмакта кысып алган да, син хайван, нәрсә эшлисең, дип әйтә, ди. Мин сиңа 5000 сум акча түләдем. Ник ул сүзләрне әйттердең? Мин гаепле түгел, хатының күбрәк бирде, дип әйтте.